Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Коронавирус таралмасын өчен торак йортларның подъездларын дезинфекциялау буенча эш көчәйтелде. Әмма чисталык барлык йортларда да сакланмый. 45 минут 30 сорау. Быел этнографик диктант ничек уза? Фитнес-тренерлар белән бушка шөгыльлән. Яшел фитнес проекты яңа онлайн күнекмәләр сериясын эшләтеп җибәрде. Татарстанда яшәүче тагын 53 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның 3 яңа очрагы теркәлде. Соңгы мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 5 ноябрьгә Татарстан буенча барлыгы 8649 авыру очрагы теркәлде. Аларның 7676-сы терелгән, 32-се узган тәүлектә. Чаллыда коронавирус таралуга юл куймас өчен торак йортларның баскыч мәйданчыкларын һәм лифтларны дезинфекцияләү эшен көчәйтергә дигән карар кабул ителде. Билгеләнгән план буенча көн саен 8000 подъезд һәм 7000гә якын лифт җыештырылырга тиеш. Әмма ковид барлыкка килгәнче үк яхшылап дезинфекцияләү һәм җыештыру эшләре үткәрелмәгән күп катлы йортлар бар. Аларда хәзердә бу эшләр башкарылмый. Бүген безнең төшерү төркеме шундый йортларның берсенә юл тотты. Коронавирус таралмасын өчен баскыч мәйданчыкларын, лифтларны һәм подъездларны дезинфекцияләүне көчәйтү буенча чаралар күрелгән. Идарәче компаниялар белән җыелышлар уздырылган. Аларга җыештыру турында исләренә төшерелгән һәм хисап журналларын булдыру таләбе куелган дип хәбәр итә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Илья Зуев. Әмма бу күрсәтмәләр бөтен җирдә дә үтәлми. У нас в подъезде это убирается, может быть, раз в месяц. И везде там бутылочки, баночки. И даже, как говорится, гадят. Коронавирус барлыкка килгәнче үк подъездларны мәҗбүри җыештыру үткәрелмәгәнлектән дезинфекция буенча башкарылачак эшләрнең сыйфаты турында әйтүе кыен. Хәзер 54-12 йортының баскыч мәйданчыклары төрле чүп-чар белән тулган. В каких-то обертках, вот фольга немножко, и какие-то черные там эти остатки, масса как бы какая-то. Видимо, это наркоманов. Шешәләр, тәмәке төпчекләре, шприцлар, яндырылган газеталар, катлар буенча таралган. Йортка ирекле керү мөмкинлеге булмаганда баскыч мәйданчыклары чисталыкта иде. Хәзер чит кешеләр запас ишек аша үтеп керә, идарәче компания аны яба алмый. Алар үзләреннән соң баскыч мәйданчыкларын пычрак калдыра, шулай ук алар коронавируста таратырга мөмкин. У нас дома 54-12, 54-13, они в подвале находятся? Извините, пожалуйста, попозже. 54 йорты өчен җаваплы идарәче компания безнең белән әңгәмәгә керүдән баш тартты. Подъездлар торышы буенча сорауларыбыз игътибарсыз калды. Лилия Гатина, Руслан Бикмухамметов, Айдар Мусин, Яңалыклар. Россия цифрлы үсеше министрлыгы интернет һәм кәрәзле элемтә үткәреләчәк торак пунктлар исемлеген раслады. Аңа Татарстанның 755 авылы кергән. Шуларның 18-е Тукай районында һәм Чаллы янәшәсендә урнашкан. Якты юл район газетасы хәбәр иткәнчә, исемлеккә Әҗмәкәй, Боерган, Югары Байлар, Югары Сугсу, Илбухтина, Калмыя, Кама, Князево, Куады, Мартыш, Мөрәс, Нефтебаза, Сәмәкәй, Иске Абдул, Иске Дөреш, Суровка, Таулар һәм Яңа Бүләк авыллары кергән. Бу авылларда интернетка тоташтыру элемтә турында федераль закон кысаларында узачак. Аның нигезендә 100дән 500гә кадәр кеше яши торган торак пунктлар Wi-Fi нокталары белән тәэмин ителергә тиеш. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Халыклары күп, илебез 1 ноябрьдә зур этнографик диктант халыкара акциясе старт алды. Быел оештыручылар тарафыннан үткәрү форматына үзгәрешләр кертелгән. Катнашучылар нинди сорауларга җаваплар эзләгәнен безнең сюжетта сөйләрбез. Быел пандемия аркасында этнографик диктант онлайн форматта уза. Әмма өйдә тест үтү мөмкинлеге булмаса, моның өчен Татарстан шәһәрләрендә махсус урыннар оештырылды. Гулия Ябарова этнографик диктантны инде 5-нче тапкыр яза. Биремнәр эченә төрле темаларга сораулар кертелгән.
Бу диктантта көп сұраулар сугыш турында бар, халыклар якын тора торган Татарстанда нинди ашау тилекләр пешерәләр кешеләр, нинди хайваннар белән яшиләр, кырыйда яши торган кешеләр. Бик кызыклы диктант. Быйыл диктантның төп темасы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 елыгы, шулай ук СССРның 100 елыгына багышланган. Шулда онлайн-тест узарга мөмкин булган берничә урын бар. Шуларның берсе Шишмә халыклар дуслыгы йорты. Диктант сорауларына учреждение директоры Ландыш Ишалина да җавап бирде. 45 минут эчендә 30 сорауга җавап бирергә кирәк. 20се барлык катнашучылар өчен дә бердәм, унысы тестта катнашучының үз төбәге белән бәйле сораулар. Сораулар бик авыр түгел. Әгәр дә инде үзеңнең тирә юнеңдә яши торган кешеләрне белсәң, тирә юнеңдәге кешеләрнең нәрсә белән яши, нинди аларның традициялары, телләре кызыксынган булсаң, бу сорауларга бик җайлы гына җавап табарга була. Узган ел Россия һәм чит илләрдә яшәүче 454 мең кеше этнографик диктантта катнашкан. Проект координаторлары быел бу сан тагы да күбрәк булыр дип көтә. Россиядә яшәүче төрле халыкларның тарихы, гореф-гадәтләрен белүдә үз көчләрен сынап карарга теләгән һәркем әлеге чарада катнаша ала. Этнографик диктант берничә көн дәвамында бара һәм 8 ноябрьдә тәмамланачак. Лилия Гатина, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Яшел фитнес проекты профессиональ фитнес-тренерлар катнашында бушлай яңа онлайн күнекмәләр сериясын эшләтеп җибәрде. Дәресләр кыш дәвамында Instagram социаль челтәрендә туры эфирлар форматында узачак. Иң кирәкле 10 юнәлешне сайлаганда социаль челтәрләр кулланучыларның фикере исәпкә алынды. Алар арасында медитация һәм йога, дәвалау физкультурасы һәм сулыш гимнастикасы да бар. Һәркем дәресләр өчен уңайлы вакытны сайларга, яңа юнәлешләрдән үзләрен сынап карарга яки ошаган юнәлеш буенча күнегүләрне дәвам итәргә мөмкин. Дәресләрдә катнашу бушлай, расписание атна сайын төзелә. Тулы программа Яшел фитнес проект аккаунтларында, ВКонтакте һәм Instagram яки Зеленый фитнес хэштегы буенча урнаштырылган. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезгә күңелле яллар теләп сау булашам бәйрәм белән. Медицинский центр Ликон Плюс. Все виды медицинских услуг, 35 врачей-специалистов, собственная лаборатория, физио- и процедурные кабинеты, рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48. Распродажа. Шерсть 100 рублей за упаковку. Капроновые колготки от 40 до 100 рублей. Носки женские, мужские от 16 рублей. База Заречье, 9 склад.